Һич шиксез, кеше табигый яктан камил түгел, һәм аның үз йомшаклыгы бар. Аңа ялгышу һәм гөнаһ кылу хас. Шуңа күрә, ул аңа ярдәм күрсәтә алырлык кешеләргә, бигрәк тә кыямәт көнендә ярдәмгә мохтаҗ булуы бик табигый. Барлык кешеләр яңадан терелеп, Аллаһ Тәгалә каршында җыела торган көн. Ул үз кулларын, аларның дөньяви тормышта кылган гамәлләренә карап хөкем итәчәк. Нәкъ шушы көндә кешенең ихлас күңелдән һәм бөтен кагыйдәләренә туры китереп тоткан ураза аны яклар. Габдуллах ибн Гамр, Аллаһ Тәгалә аңардан разый булсын, риваятеннән җиткерелгәнчә, Аллаһ Тәгаләнең илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең өммәт вәкилләрен түбәндәге сүзләр белән сөендергән. Кыямәт көнне Коръән һәм ураза кулны яклар. Ураза әйтер: "Я Раббым, мин аңа көндез ашарга һәм эчәргә бирмәдем. Миңа аны якларга рөхсәт ит." Коръән әйтер: "Я Раббым, мин аңа төннәрен йокларга бирмәдем. Миңа аны якларга рөхсәт ит." Һәм алар аны яклап чыгарлар. Ә хәзер шуны әйтегез: Аллаһ Тәгаләнең илчесе саллаллаһу алейхи ва саллямнан кала хәтта пәйгамбәрләр дә үзләрен генә кайгыртып, нәфис дип әйткәндә, кайсыбыз уразаның безне яклап чыгуын һәм гөнаһ, хаталарны кичерү сәбәбе булуын теләмәс. Кыямәт көнне начар гамәлләр мизанда үлчәнгәндә, нәтиҗә безнең файдага хәл ителмәскә мөмкин. Шул рәвешле, без камил акыллы инсаннар буларак тоткан уразабыз тәмук утыннан яклап чыгуын теләмәс идекме? Әллә җәннәт йортына эләгергә, керергә теләмәгән кешеләр бармы? Үз нәфсеңә һәм кешелек дөньясының дошманына ияргәнче, бөек гыйбадәткә илтифатсызлык күрсәткәнче башта уйлагыз. Мәңгелек тормышта сезнең киләчәгегез шуңа бәйле булырга мөмкин булган. Шул чаклы кыйммәтле бүләкне корбан итәргә әзерме? Аллаһ Тәгалә бөтен кулларына карата үзенең мәрхәмәтен күрсәтсен һәм хакыйкать юлына бастырып, җәннәт йортына керүчеләр арасында булырга мөмкинлек бирсен иде.